Бик күпләребезнең өйләрендә зәңгәр ягулык яна, йортларыбызда стабиль температура тора. Утын ягып карамаганнар моның җәннәткә тиң рәхәт икәнен аңлап та бетермиләр. 2014 елда Фәния һәм Ренат Мөхәммәдиевлар үй җиткереп чыгалар. Тик менә җылыту мәсьәләсе генә шушы гомергә кадәр авырга туры килгән. Электр белән дә, утын белән дә җылытканнар өйләрен. Без бу йортка 2014 елда күчкән идек. Баштагы мәлне инде электр белән җылыттык өйне. Ул вакытта инде үй бик җылына алмады. Түләүләр дә бик кыйммәт булгаштан инде без уйлаштык та мич ясарга булдык. Мич ясап, утынга килеп, утын ягып, шушылай итеп өйләрне җылытып яттык. Бу урамдагы йортларны республика бюджеты һәм догазификация федераль программасы ярдәмендә Татарстан Республикасының инженерлык челтәрләре баш идарәсе газга тоташтыруны тормышка ашырды. Өйдәге газ плитәсе өчен Газпром Трансгаз Казан җаваплылыгы шикләнгән җәмгыятенең Мөслим районы эксплуатация хезмәте җавап бирсә, 2 контурлы чит ил котелына Бәрәкәт НК оешмасы егетләре хезмәт күрсәтә, ди район башкарма комитет җитәкчесенең инфраструктур үсеш буенча урынбасары Дамир Мөхәммәддинов. Сагындырып кына йортка килеп кергән зәңгәр ягулык хуҗаларының өйләрен генә түгел, күңелләрен дә гомер буе җылытып торсын иде. Наилә Салахова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.